Burun zamanda yaşagandy bulgandy bik бәхетле кешеләр. Чөнки аларның тормышлары моң бию һәм иң мөһиме җыр белән үрлеп барган. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар? Яңа замана кешеләр дә бу гүзәл сәнгатьтән мәхрүм ителмәде. Димәк, без дә бәхетлеләр санына керәбез. Әлеге лайыклы хит тапшыруының чыгарылышында без бүген җыр турында сөйләшербез дә. Шулай ук клипларга да күз салырбыз. Әлбәттә, хит парадының катнашучылары турында яңа мәгълүмат тупларбыз. Татар шоу бизнесында булган соңгы яңалыкларга һәм ВКга күзәтү сәхифәсе дә булачак. Тапшыру сизелмичә үтеп китәчәк. Җырчы Чулпан Әхмәтҗанова гурланып, яңа заман яшьләре сөендерә. Чөнки алар эстрада көйләреннән тыш элеккеге ретро җырларын да ләззәтләнеп тыңлый ди. Яңаны кабул итеп үткән заманның җырларын онытмаганга сезгә бик зур рәхмәт, мөхтәрәм дуслар. Ясанdım, şatlığımdan ұшырашуға, яннарыңа ашқындым. Күттім, зарғып беттім, неге соң сені келмәдің? Сені шундый алдакшы дип белмәдем, мин белмәдем. Күттім, зарғып беттім, неге соң сені келмәдің? Сені шундый алдакшы дип белмәдем, мин белмәдем. Синең өчен ялган сөйләү тормый икән бернигә. Димәк инде сөйөксең салынган шундый көйгә. Инде хәзер кичер димә, яратам дип алдама. Мәхәббәт дигән хисләрдә йөрәк тик бер алдана. Сөйү дигән саф хисләрне ұшырмыйлар җилләргә. Сүзләреңне уйнап түгел, кирәк уйлап сөйләргә. Ничәшсәң шуны җыярсаң дип халык белеп әйтә. Синең кебек алдакчылар ялгыз калалар хәтта. Рафил Җәләлиев һәм Илмира Гыйльфанова төрле юнәлештә эшләп карарга һәм җырларын бер-берсенә охшамаган итеп эшләргә тырышалар. Әдәм баласы табигаты белән гел эзләнүдә, үсештә булырга омтыла. Рафил һәм Илмираның иҗат юлы сүрелмәсен дигән теләктә аларның ачуланма җыры лаеклы хитне дәвам иттерә.
Aşulanma Qoy vaqtda ağlamasam Senin bilen bir qozanda qoynamasam Qarşı aytib xatiringni qoldirganda Yo'q so'zi bilan yuragingni yondirganda Aşulanma yo'qotilma bag'rimni Aşulanma yo'qoltma seni qadringni Aşulanma sabr bulsak uzar barda Aşulanıp yara salmağa aziz canıga Aşulanma arısan da minden bir gün Minim kebek ağlay olmaz seni bir gün Yarlarından şitke taşa koyşak ağım Minim de bit bulgalıdır şundi şağım Aşulanma yo'qotilma bag'rimni Aşulanma yo'qoltma seni qadringni Aşulanma sabr bo'lsa o'zar barda Aşulanib yara salmağa aziz canıga Aşulanma Kişilik biz yalgışlarsız Yazık bulma yazmışlarını Bu dünyanın konakları sinde minde Aşu aşağı Üzgelen bizgeniga Aşulanma Aşulanma yo'qotilma bag'rimni Aşulanma yo'qotma seni qadringni Aşulanma sabr bo'lsa o'zar barda Aşulanib yara salmağa aziz canıga Aşulanib yara salmağa aziz canıga Газизе төрле юнәлештә җыр музыка сөюче киләсе катнашчыбыз. Айрыша Римма Ибрахимова, якташы Булат Зихан, Илхам Шакиров, Гүзәл Уразова һәм Элвин Грейның иҗаты белән кызыксына ул. Мондый күп төрлелек сине күп кырлы икәнеңне белдерә Газизе. Бу киләчәк иҗат юлыңда яхшы яктан тәэсир итәчәк. Уңышлар сиңа. Qarый, qabul ite har bir tilagim. Ben rahmetler uqim, Rabbim
сиңа, туктаганчы минем йөрәгем. Я бер Раббым синнән ярдәм сорыйм, саулык сорыйм һәммә кешегә, саулык сорыйм хәтта кай берәүләр, дошман битми сиңа дисә дә. Я бер Раббым синнән ярдәм сорыйм, саулык сорыйм һәммә кешегә, саулык сорыйм хәтта кай берәүләр, дошман битми сиңа дисә дә. Мин яратам җирдә һәр кешене, күңелләрдә бары изгелек. Я әйтегез кемгә ярдәм кирәк, йөгереп барам шуңа иң элек. Я бер Раббым синнән ярдәм сорыйм, саулык сорыйм һәммә кешегә, саулык сорыйм хәтта кай берәүләр, дошман битми сиңа дисә дә. Я бер Раббым синнән ярдәм сорыйм, саулык сорыйм һәммә кешегә, саулык сорыйм хәтта кай берәүләр, дошман битми сиңа дисә дә. Иртә таңнан аңа рәхмәт укыйм, тыныч үтте диеп төннәрем. Юк әлегә шушы язмышымнан, күңелемә күрә көннәрем. Я бер Раббым синнән ярдәм сорыйм, саулык сорыйм һәммә кешегә, саулык сорыйм хәтта кай берәүләр, дошман битми сиңа дисә дә. Я бер Раббым синнән ярдәм сорыйм, саулык сорыйм һәммә кешегә, саулык сорыйм хәтта кай берәүләр, дошман битми сиңа дисә дә. Саулык сорыйм хәтта кай берәүләр, дошман битми сиңа дисә дә, дошман битми сиңа дисә дә. Ялкынлы кайнар сәлам җырның сөюче тамашачыларыбыз. Һәр заманның үз җыры, үз кие. Шуның өчен әлеге лайыклы хит чыгарылышында мин премьералар турында сөйләшергә булдым. Күңелегезгә хуш килгән җырны таба алырсыз дип өметләнеп калам. Ак һәм кызыл төстәге розалар турында шактый җырлар язылган. Ә танылган җырчы Илмира Нагыймова Сары роза дип исемләнгән иҗат җимешен тәкъдим итте. Сүзләрен Мәнзүмә Сибгатуллина, киен Илмира Нагыймова үзе язган. Әйтергә кирәк, бу аның тыңлаучылары ягыннан зарыгып көтеп алынган җыр. Марат Яруллин да премьера белән сөендерә. Аның «Миңа нишләргә» җырына төшерелгән клип тамашачылар ягыннан бик җылы кабул ителде. Матур авыл күренешләре, беренче мәхәббәт хисләре, заманча ки. Булар барысы да әлеге клипта тупланган. Күрми калмагыз, мөхтәрәм тамашачылар. Һәм татар эстрадабызның үрнәк гаиләләренең берсе. Күп еллар дәвамында үзенең популярлыгын югалтмаган Гүзәл Уразова һәм Илдар Хакимов башкаруында «Нигә белмәдем» җыры дөнья күрде. Әлеге җыр фәлсәфи яктан бераз уйланырга һәм моңланырга мәҗбүр итә. Эстрадабызда даими рәвештә премьералар чыгып бара. Ә бу татарның иҗат шишмәсе әле саекмаган дигән сүз. Бу безне һичшиксез куандыра һәм шатландыра. Мин Миләүшә Фатхетдинова сезнең белән киләсе чыгарышка кадәр саубулашам. Исән сау һәм бәхетле булыгыз, дуслар. Үзенчәлекле җырчы Цезарий Саид 17 телдә җырлар башкара. Тик көнчыгыш җырларыннан ул аеруча мөкибән. Килешәм, көнчыгыш стиленең көегенә, күңелнең түренә үтеп керә ала кебек. Цезарий башкаруында «Кадерен бел» җырында бу бигрәк тә чагыла.
Maqsadına jit almasan Al sen bosqan o'rningda Alg'a degan xayollaring Bo'lsin har shaq o'yinida Nimadir tarmashamiz Bo'lganim qadrini bil Xafonma yo'qqa barg'a Jirlari o'ynagil Şatlana bil bu kendine Seyine bil uğraşlar Oylab işle bari işine İp yol koyma yalnız kal Nimadir tarmashamiz Bo'lganim qadrini bil Xafonma yo'qqa barg'a Jirlari o'ynagil Чисто битым нашу жизнь элек Nimadir tarmashamiz Bo'lganim qadrini bil Xafonma yo'qqa barg'a Jirlari o'ynagil Nimadir tarmashamiz Bo'lganim qadrini bil Xafonma yo'qqa barg'a Jirlari o'ynagil Jirlari o'ynagil Hey! Ямле төркеме кызлары шит ил һәм рус җырларын, поп музыка, хәтта опера белән ария әсәрләрен яратып тыңлар икән. Бу аларның фәлсәфи фикерләве киң һәм тирән икәнлеге турында билгели. Кызларның әтиемә җыры юкка гына шундый ишкерсез һәм ихлас килеп чыкмагандыр.
Düşlerine şalar düşkende de yaşlık derdi balkı yüzünde merhametli duynak bulup sina Öşarga darışan üzümne Diye kaderler düşüm Sinen göbek yokşir yüzünde Yaralı saklanıp koygar duman Kızım diye etken süzünde Barışılmasın Barday yaxşı bular Senin aşan aşına oklarına Akıllı sözü bulgan Kengeşlerin Yürek türlerinde saklarına Diye kaderler düşür Sinen göbek yokşir yüzünde Yaralı saklanıp koygar duman Kızım diye etken süzünde Yaralı saklanıp koygar duman Kızım diye etken Илгизәр Исламов үткән вакытның һәм хәзерге замана тамашачысы бик нык аерылып тору турында искәртте. Элеккеге тамашачыга җыр-моң гына җитсә, бүгенгесенә зур шоу һәм манзара да кирәк ди Татарстанның атказанган артисты. Илгизәр әфәнденең сүзләре белән килешмичә мөмкин түгел, тик татар моңы булды, бар һәм булачак. Бу безне бик нык сөендерә. Uramlarda balla şaba Birle vıtlar ağa
İslam. Uranlarda mallay sallay şaba, kullarında ak yelkenli karab, bağıp gitem şuşu hıyalımda, yelkenli karablarga qarab. İstəli, istə hamad istə, yürüşüb üskən balaşaqlar. Biz bit avul malayları, avuldaşını qıtı panadılar. İstəli, istə hamad istə, yürüşüb üskən balaşaqlar. Biz bit avul malayları, avuldaşını qıtı panadılar. Biz bit avul malayları, avuldaşını qıtı panadılar. Avuldaşını qıtı panadılar. Киләсе лайыклы хит катнашучысы Альберт Вәлиуллин чит ил һәм рус җырчыларын яратып тыңлый. Аеруча композитор һәм музыкант Николай Носковның иҗаты белән кызыксына. Ә без синең иҗатыңа битараф түгел, Альберт. Араларга ятлар кермәс җырың гына ни тора бит. Сезгә посылка? Миңа? Кемнән? Монда язылган картлар йортыннан. Сау булыгыз. Рәхмәт. Yakın edem Üzülerde ışkınlar kalmağan Kayşandır dürülegen uşakının Yalkını sürelip yugalgan Gümürler bitsinesiz ütilgen Tırmışlar jaylanıgan bir küpeten İndi min yüreğimi türinem Yatlarını hiç kırtmam, yok kırtmam
игізілеп парылаған Ни ғұмыр түзілеген бәхітінің Шепілерін түзәрге yolu қоймам Ғұмырлар бітсінесіз өтілген Тұрмышылар жайланған бик күпітен Енді мен жүрегім түрінем Ятыларыны хиш кіртімем, yok kіртімем Ғұмырлар бітсінесіз өтілген Тұрмышылар жайланған бик күпітен Енді мен жүрегім түрінем Ятыларыны хиш кіртімем, yok кіртімем Енді мен жүрегім түрінем Ятыларыны хиш кіртімем, yok кіртімем Ятыларыны хиш кіртімем Киләсе кунагыбыз турында «Кайда ул, шунда гитара, кайда гитара, шунда ул» дип таныштырасы килә Илдус Садыйков үзе. Сәлам. Сәлам, Илмир, сәлам, Мәдән телеканалын караучы тамашачылар. Илдус, беренчедән сине тәбриклик әле. Синең әле күптән түгел «Котлы булсын туйыгыз» дигән өр яңа җырың чыкты бит. Бик зур рәхмәт. Шул нисбәттән сорыйсы килә. Син бу җырны махсус яздыңмы, әллә тормышыңнан килеп чыгып, ялгыш кына эләккән җырмы? Ничегрәк? Бу җырның тарихы дөрестән дә бар, чөнки мин инде байрамнарда күп еллар чыгыш ясыйм һәм инде үземнең тирә-ягымда булучылар бөтенесе сорыйлар менә ник туй турында бер җыр язмыйсың дип. Менә уйладым да туй турында да бер җыр язырга булдым. Махсус. Без белгәнчә кин үзең яздың. Кин үзем яздым, сүзен дә Илзира Вәлиуллинники. Шулай туды ул җыр. Әфәрин. Әлеге җырны тамашачыларыбыз инде менә түземсезлек белән көтәләр. Илдус, синең шәхси социаль челтәрләреңдә бик үзенчәлекле һәм кызыклы видеолар табарга була. Шуларның берсе, мәсәлән, эксперимент. Шуңа тукталып үтигәле. Кайдан килеп чыккан фикер бу, нәрсә бу, гомумән сөйләле. Ул минем өчен шундый үзенчәлекле бер испытание булды дип әйтсәк була инде. Уйладым да, мен әйтәм, кайтам инде авылыма дигән җырны казанлылар беләм икән дип, шул видеоны төшереп карарга булдым. Дөрестән дә күбесе кайтам инде авылыма җырын беләләр икән. Сине таныйлар. Бу бит инде безнең Бауман урамында төшерелде. Бауман урамында. Кызыклы вакыйга булдымы аның белән бәйле? Төшерү башлауга бер кызыклы гына вакыйга булды. Без инде беренче видеоны төшергәндә бер яшь кына кыз килде дә, менә миңа ди бер конфет алып бирегез әле. Танып килде. Ул ел узып бара иде. Ул үзе вообще татар түгел. Вот, һәм инде бер конфет алып бирегез әле ди. Мин әйтәм, һәрбер эшне благотворительностьтан башларга кирәк. Әлбәттә алып бирегез, хәйрәдән башларга кирәк. Шуңа күрә инде мин әйтәм, аз гына китеп торыгыз, без инде төшерәбез дә аннарсын кереп алабыз. Димәк, кибеткә кердек. Әле без аның ул минем җырга бийде. Шулай ук инде аның белән дә видео төшердек, аны әле киләчәктә күрерсез. Һәм инде аның бер конфеты в итоге ул 200-300 граммга әйләнде, чөнки анда берәм генә сатмыйлар икән. Күпләп алып бирергә туры килде. Һәм инде әйткәч эшләргә кирәк, шуңа күрә. Әфәрин генә дип әйтәсе килә. Бу урында тагын бер сорау өстәлә. Үзең берәр нәтиҗә ясадыңмы соң әлеге эксперименттан? Әлбәттә, ул минем өчен теге ничектер үзеңне җиңү. Беренчедән, чөнки белмәгән, гомумән белмәгән кешегә килеп, менә шул җырны беләсезме, тыңлап карагыз әле дию, ул ничектер үзенчәлекле миңа бер шундый опыт бирде дип әйтик. Һәм инде мине күбесенчә шатландырды шул. Кайтам инде авылыма җырын күбесе белә һәм таныдылар. Шунысы мине бик шатландырды. Менә бит. Миңа калса киләчәктә кайтам инде авылыма гына түгел, башка җырларың белән дә сине танырга насыйп булсын. Бу
урында киләчәк планнарың белән уртаклашып үтәләр. Киләчәк планнар инде без яңа альбом әзерлибез. Хәзер бүгенге көндә инде без аны чыгарга тиеш икән алданрак, ләкин инде үземнең шәхси сәбәпләр буенча без аны әзрәк күчердек, чөнки мин инде уйладым, күбесе сырый, тизрәк яңа җыр, тизрәк яңа җыр. Шуңа күрә инде мин берәм-берәм генә берничә җыр чыгарып торам, инде альбомны тулысынча ватласак көзгегә әзерләп бетерәбез дип уйлыйм. Вот, һәм инде киләчәк җыр көтелә юк-юк көтмәй исемле җыры. Аны шулай ук Мәйдан телеканалында Аллаһ теләсә ишетерсез насыйп булса. Шуңа күрә инде планнар шундый. Һәм инде әлбәттә көзгегә концертлар белән шөгыльләнү. Бездә башка төрле әйтәләр. Гадәти артист иҗат тормышы белән янып йөрисең димәк. Шулай әлбәттә дә. Барлык уйлаган хыялларың тормышка ашсын. Сиңа исәнлек, саулык телибез. Әлеге матур клипларың без инде Мәйдан каналында да күрербез. Лаеклы хитта да бу урында лаеклы хит тапшыруын әйдә бергәләп дәвам иттерик. Татарстанның халык артисты Виталий Агапов татар халык җыры күбәләгемне яратып тыңлый. Әйе, чыннан да бу татар халкының иҗат җимеше бер кешене дә битараф калдырмас. Дуслар, сез ничек уйлыйсыз? Күбәләк гөлләргә кунса гөлләр тибрәләме икән? Nazlı qarашың, исән булсаң, ұшып кайтыр идең. Шәһәр белән авыл арасын, исән булсаң, ұшып кайтыр идең. Шәһәр белән авыл арасын. Нишләтимсың, ничек төзәтимсың, әнкәй, сине югалтуның ярасын. Белмәдем шул, сорап калыр идем, әйтер идем берәр чарасын. Белмәдем шул, сорап калыр идем, әйтер идем берәр чарасын. Урамнарда, йөрдем урамнарда ялгыз, чәчемне дип җилләр тарасын. Ак бураннар күмеп китә язган, кара чәчләремнең барасын. Ак бураннар күмеп китә язган, кара чәчләремнең барасын. Мин һамандан бала гына кебек синең рәсемеңә әнкәй карасам. Исән булсаң, очып кайтыр идем, шәһәр белән авыл арасын. Исән булсаң, очып кайтыр идем, шәһәр белән авыл арасын. Шәһәр белән авыл арасын. Шәһәр белән авыл арасын. Алия Исрафилова сабый чактан ук яратып тыңлый торган җырың нинди дигән сорауга
бала чактан алып, бүгенге көнгә кадәр әти-әниемнең бергә баянга кушылып җырлаганнары күңелемә хуш килә дип җавап бирә. Тагын озак еллар дәвамында шушы матур күренеш дәвам итсен дигән теләктә без синең җырыңа күчәбез. Хатлар яздың миңа, сыздың быздың. Гомереңнең бик кечкенә, гомереңнең бер өлешен. Син барыдыр, минем белән уздың. Сөеп үлә киттең миңа, әллә чын, әллә ялган. Гомереңнең якты бер мизгеле, минем белән калган. Сөеп үлә киттең миңа, әллә чын, әллә ялган. Гомереңнең якты бер мизгеле, минем янда калган. Җырлар суздың миңа иртә кичен. Син сизмәстән гомереңнең бер кисәген. Багышладың, бары минем өчен. Сөеп үлә киттең миңа, әллә чын, әллә ялган. Гомереңнең якты бер мизгеле, минем янда калган. Сөеп үлә киттең миңа, әллә чын, әллә ялган. Гомереңнең якты бер мизгеле, минем янда калган. Хатлар яздың миңа, кабат яздың. Гомереңнең бик кечкенә, гомереңнең бер өлешен. Син барыбер минем белән уздың. Сөеп үлә киттең миңа, әллә чын, әллә ялган. Гомереңнең якты бер мизгеле, минем янда калган. Сөеп үлә киттең миңа, әллә чын, әллә ялган. Гомереңнең якты бер мизгеле, минем янда калган. Сөеп үлә киттең миңа, әллә чын, әллә ялган. Гомереңнең якты бер мизгеле, минем янда калган. Сөеп үлә киттең миңа, әллә чын, әллә ялган. Гомереңнең якты бер мизгеле, минем янда калган. Гомереңнең якты бер мизгеле, минем янда калган. Июнь айының киләсе катнашчысы Фәйрүзә Захидуллина джаз стилендә җыр яздырып карарга булган. Башланган һәр эшең уңышка китерсен һәм иҗади юлыңнан атлаган һәр адымың хәерле булсын, Фәйрүзә. Синең балам дип яшисең җырына төшерелгән клипны бергәләп карыйк.
кем нишли, менә лайыклы хит тапшыруы ВКонтактега күзәтү сәхифәсе белән үз эшен дәвам иттерә. Әйтергә кирәк, Майдан каналының ВКонтакте социаль челтәрендә урнашкан рәсми төркеме язучылар саны 50 меңнән артты. Бу безнең уртак уңыш, хөрмәтле тамашачылар. Алга таба да шулай дәвам итсен. Без үз чиратыбызда әлеге төркемдә дустанә иҗат мөхитен булдырырга һәр даим сыйфатлы җырлар өстәп барырга сүз бирәбез. Майдан каналының иҗат төркеме һәм төшерү барышы сезне бик нык кызыксындыра икәнен аңладык. Әлеге лайыклы хит төшерү язмасы 34 меңнән артык каралган. Рәхмәт. Киләчәктә дә даими рәвештә тапшыру төшерү мизгелләреннән фото һәм видео куеп барырбыз. Майдан каналы төркемендә һәр кеше күңеленә хуш килгән язма таба алачак. Шуның өчен безнең төркемдә булмаган тамашачыларга тизрәк язылырга киңәш итәм. Әлеге чыгарылыш ни кызганыч ахырына якынлашып килә. Әйтеп үтәм, охшаган җырга тавыш бирү өчен 5533 кыска номерына SMS хәбәр юллый аласыз. Тулырак мәгълүматны Майдан ТВ сайтында да табу мөмкинлеге дә бар. Җыр кешенең юлдашы дигән әйтем бар. Чыннан да, бу сәнгатьсез яшәүбез һич тә ямьле һәм бер дә күркәм булмас иде. Җырның кадерен белеп яшик, дуслар. Бу лайыклы хит һәм аның алып баручысы мин, Илмир Ямалов, сезнең белән бүгенгә хушлашам.